إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар итүче, иксез-чиксез ризыкларын биреп, нигъмәтләрен биреп, туендырып, тәрбияләп, ризыкландырып, нигъмәтләндереп торучы, Бөтен галәмнәрнең хуҗасы булган Раббыбыз Аллаһка иксез-чиксез әйткән мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте булып дөньяга килгән, рәхмәте булып дөньяга килгән безнең җитәкчебезгә, юлбашчыбызга, сөекле пәйгамбәребезгә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә Күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһы Тәгалә Рамазан аенда үзенең ризалыгын өмет итеп тоткан уразаларыбызны, төнге таравих намазларыбызны, биргән фитыр, фидия садакаларыбызны, зикер һәм тәсбихларыбызны, Үзенең ризалыгы өчен дип эшләгән бөтен изге гамәлләребезне кабуллардан кылса иде. Киләсе шәриф Рамазан айларына Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тааля ирештерсә иде. Күп-күп изгелекләрне туплап, кабул була торган изгелекләрне туплап, ахирәт сәфәренә киткәнчегә хәтле шушы дөньядан Шушы дөньядан үзебезнең өлешебезне алып, дөньябызны ахирәтебез өчен куллануны Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тааля насыйп итсә иде. Нәрсә ул җәмәгать дөнья? Дөнья дип дигән сүзне еш кулланабыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Мәд-дунья фил ахирати ди. Илля мисля ма яҗгалу ахадукум исбагаху фил ямми фәльянзур бима ярҗа ди. Нәрсә ул дөнья? Ахирәт белән чагыштырган вакытта ди. Пәйгамбәребез искиткеч күркәм мисал китергән. Берәрегез үзенең бармагын ди диңгезгә тыксын. Бармагын гына. Шушы бармагын диңгездән алсын. Диңгез. Диңгез, океан, диңгез. Тирән, киң, Күп сулы. Һәм карасын, ди. Бармагын диңгездән алганнан соң, ди, бармагына карасын, ди. Аның бармагына нәрсә ияреп чыга, ди. Сезнең дөньягыз, ди, шушы бармагыгызга ияреп чыккан су хәтле, ди, ә ахирәт диңгез һәм океан хәтле. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә Коръәндә, әгәр Коръәнне укып карасагыз, җәмәгать, тәфсирен яки гарәпчәсен, гарәпчә аңлаган кешеләр, Аллаһ Тәгалә бер туктаусыз диярлек әйтә, Лә тагурраннакумул хаятуд дөнья ди. Сезне һич кенә дә дөньяның тормышы алдый күрмәсен. Дөнья. Дәнә, якын, бетәргә якынлашкан дигән сүз. Төбенә җиткән, бик аз, бик аз күләмдә, дөнья, якын. Аллаһ Тәгалә шушы дөньядан кисәтә, дөньяга алдана күрмәгез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, икенче хәдистә, Әд-дунья хулватун хадира. Дөнья ди, татлы, татлы. Ризыгы, эчә торган суы, дөньяда куллана торган бөтен ризык татлы, Аллаһ Тәгалә татлы иттереп яраткан, татлы, хадира һәм яшел дигән. Ни өчен җәмәгать яшел? Карагыз, агачлар яшел. Җир өсте чирәмнәр белән яшел, ягъни күзне тартып тора торган матурлык, хадира. Махсус яшел төс белән Аллаһ Тәгалә яралткан җир йөзен матурайткан. Хадира, күзегезне тартып тора торган, нәфесегезне җәлеп итә торган, ди. Валлаһу мустахлифукум фиһа, сезне дөньяда, ди, элеккегеләрне вакытлыча хуҗа иткән шикелле, ди, сезне дә, ди, вакытлыча хуҗа итәр, ди, шушы дөньяда, ди. Вакытлыча гына. Мустахлифукум. Хәлифә ясар, ди. Элеккеге вакытта яшәгән кешеләр ничек иттереп вакытлыча хуҗа булып торганнар? Сезгә дә шушыны бирер, ди. Нәрсә өчен? Фәянзура кәйфә тәгъмәлун, ди. Һәм Аллаһ Тәгалә карый, ди, сезгә шуны бирә дә, ди, карый. Нәрсә эшләрсез икән, дип әйтеп. Нинди гамәл кылырсыз икән? Белегез, ди, сезне дөнья өчен яралтмады Аллаһ Тәгалә, ди. Дөньяны сезнең өчен яралтты. Сезне дөнья өчен яралтмады, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, Вә иннәл ахирәтә ләһия дарул карар. Урнаша торган, менә төпләнә торган, менә әйтәбез, дөньяда менә төпләндем инде, бардым инде, тегендә монда йөрүдән туктадым инде. Мин инде бер җиргә барып бардым да урнаштым. Менә хәзер урнаштым шәһәрдә, менә урнаштым, төпләндем. Тегендә йөрдем, монда йөрдем, җитәр. Менә монда төпләндем диябез. Аллаһ Тәгалә әйтә, төпләнә торган, урнаша торган урыныгыз ахирәт. Карар. Аллаһ Тәгалә әйтә, без сезне ди урнаштырдык ди аналарыгызның карнында фи карарим мәкин. Ышанычлы булган урында урнаштырдык ди. Ягъни яралгыларны, балалар яралгыларын ана карнында карар, карарлана торган, төпләнә торган урыныгыз дөнья түгел, ахирәт ди. Төпләнә торган, урнаша торган. Ә бу нәрсә? Бу дөнья ахирәткә әзерләнә торган урын. Файдаланырга бөтен көчебезне куеп, җәмәгать, кайбер кешеләр әйтә, бигрәк тә сәүдәгәрләр әйтәләр, вакытында эшләп калырга кирәк. Сезон Ишеткәнебез бармы, җәмәгать, сезон дигән сүзне? Вакытында шабашниклар килә, вакыты, менә нәк эш вакыты, менә шушы вакытта безгә керем керә торган вакыт, менә шушы вакытта эшләп калырга кирәк диләр. Дөнья җәмәгать гамәл кылып кала торган безнең гомеребез, Аллаһ Тәгалә биргән гомер сезонында эшләгез, гамәл кылыгыз ди, әзерләнегез ди ахирәтегезгә ди җәмәгать. Ә безнең бу дөньядагы мал, транспорт, өйләребез, бөтенесе дә нәрсә дигән Аллаһ субханаһу ва тааля мәтагул гурур алдый торган әйбер. Мәтаг, ягъни товар Пәйгамбәребез Бер вакытта әйтә Сәхл ибн Сәгъдкә, радияллаһу анһу. Шундый киңәш сораган пәйгамбәребездән. Әле бит ул җәмәгать сорауны сорый да белергә кирәк. Ул искиткеч сорау. Без дә ул сорый торган сорауны бирергә тиешлебез һәм без Сәһл ибн Сәгъд сораган сорауны без дә яратабыз. Ул ирешергә теләгән әйберне без дә яратабыз. Ничек дип әйтә? Я Расул Аллаһ, эй Аллаһның илчесе, дуллани аля гамәлин, миңа шушындый гамәл өйрәт. Идә гамилтуху, әгәр дә мин аны эшләсәм, ди, син өйрәткәннән соң, әхәббәни Аллаһу, Мине Аллаһ Тәгалә яратыр, вә әхәббәни ән-нәс, һәм кешеләр дә мине яратыр. Күп очракта бу җәмәгать мөмкин түгел. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен эшләсәң, кешеләр ачулана. Болай яшәмиләр бит инде, хәзер алай яшәмиләр бит инде, нәрсә эшлисең син, дип төрлечә. Әгәр кешеләрчә эшләсәң, Аллаһ Тәгалә ачулана. Ләкин ул шундый сорау бирә. Әгәр мин ул эшне эшләсәм, мине Аллаһ Тәгалә яратсын иде һәм кешеләр дә яратсын иде, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Изһәд фид дөнья, ди. Дөньяда заһид бул, ди. Заһид дигән исемнәр дә бар. Дөньяда заһид бул, дөньяның малына кызыкма. Дөньяның малын кулыңда тот, калебеңә кертә күрмә, ди. Уйлап тор гел, бу дөньяның байлыгы күпме генә булса да, ул минеке түгел дип уйла. Чөнки дөньяны Аллаһ Тәгалә яраткан кешесенә дә бирә, яратмаганына да бирә. Фиргавенгә дә бирде, Карунга да бирде, Нәмруд дигән патшага да бирде. Үзенең яраткан Сөләйман пәйгамбәргә дә бирде. Яратканына да бирә, яратмаганына да бирә. Яратканына сынар өчен шушылай ук кәферләргә мә дөньяда алып бетер ди. Үзеңнең өлешеңне ди. Йөрәгеңә якын китермә, ди. Йөрәгеңә куйма малны, ди. Сәһел ибн Сәгъд әйтә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шул вакытта Аллаһ Тәгалә сине яратыр ди. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә дөньяны яратканнарны яратмый. Яратмагыз дөньяны ди. Кулланыгыз, ди, кулланыгыз. Рәхәтләнегез. Вәлә фәлә тәнса насибәкә мин фәлә тәнсә насибәкә мин дөнья. Дөньядагы насибыңны, өлешеңне алырга онытма, ди, онытма. Ал, ләкин яратма, ди. Ахирәтне яратканнарны Аллаһ Тәгалә яратам ди, дөньяны яратканнарны мин яратмыйм ди. Әлләзинә ястәхиббунәл хәятәд дөнья. Дөньяны алар ди яраталар ди ул кәферләр. Аллаһ Тәгалә аларны сыйфатлый. Мөселманнарны әйтми дөньяны яраталар ди. Кәферләргә караганда, динсезләргә караганда бик каты бай булсалар да, Ләкин дөньяны ярату ул җәмәгать. Ул хата. Моны җәмәгать мин әйтмәдем. Һәм кешеләр сине яратсын өчен нәрсә эшләргә? Изһәд бима фи әйдин-нас, кешеләрнең кулындагы малга кызыга күрмә, алар белән ярышма ди. Узышма ди. Кара әле минем кебек егетләр, минем яшьтәгеләр нинди өйләрдә торалар, нинди машиналарда йөриләр. Карагыз аларның киемнәрен, кара инде, ничек алар белән ярышмагыз, ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм, кешеләр кулындагы малга кызыкма. Варда бима касама Аллаһу ләк, такун агнан нас. Иң бай кеше булсын, булыр өчен нәрсә эшләргә, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Әбу Һурайрага киңәш бирә, радияллаһу анһу. Пәйгамбәребез, иң бай кеше буласың килсә, Аллаһ Тәгалә сиңа биргән ризыкка риза бул, бүлеп биргәнгә риза бул, ди. Иң бай кеше булырсың дөньяда, ди. Ә иң фәкыйрь кеше кем? Һаман җитми, җитми, җитми. Һаман югарыга карый. Иң фәкыйрь кеше дөньяда. Иң бай кеше булса да, иң фәкыйрь кеше шул. Кешеләр кулындагы малга кызыкма, алар белән ярышма, талашма. Шул вакытта кешеләр сине яратыр, ди пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва саллям. Җәмәгать имам Әш-Шәфигыйның рахимәһуллаһ искиткеч шигъри юллары бар. Имам Әш-Шәфигый әйтә. Мин ди дөньяның тәмен татырга тырышкан кешеләрне күрдем ди. Ләкин мин инде ул дөньяның тәмен татыдым ди. Ул дөньяның тәмен татыдым ди. Кешеләр татырга тырышалар ди. Анда ди Күп нәрсә ялган, ди. Ул, ди, тигез җирдә, ди, бара торган кешегә еракта күренә торган мираж шикелле, ди. Җәмәгать миражны күргәнебез бар. Еракта күренә су, шундый матур, сусаган кеше, Аллаһ Тәгалә әйтә, яхсәбуху зам'ану ма'ан, ди. Аны, ди, Коръәндә әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә, сусаган кеше, ди, еракта суны күрә дә, ди, бара, ди, су эчәргә. Барган саен су ерактарак күренә. Ялтырап тора шушындый су кебек. Сусаган кешегә тагын да кызыктырып күренә инде ул. Барган саен югала һәм еракта тагын күренә. Менә дөньяның мисалы ди. Һәм мин ди ул дөньяны ди күрдем ди. Ул ди үләксә янына җыелган этләр шикелле ди. Дөньяның малы ди үләксә менә. Ниндидер бер хайванның үләксәсе ята. Аның янына этләр җыелган. Әгәр дә син ди шушы этләр янына бармасаң, син сәламәт булырсың. Этләр дә синнән сәламәт булырлар, син дә эттән сәламәт булырсың. Әгәр дә син алар талый торган әйбер янына барып, ди, тарткалый башласаң, ди, алар барыбер сиңа аны бирмәячәк, ди. Бу имам Әш-Шәфигыйның әйткән сүзләре. Рахимәһуллаһ. Әгәр син аны талый башласаң, җәмәгать, дөньяда талаша торган кешеләр әйме, кулларын сузып, талаша-талаша, узышып-узышып, киноларда да күрәбез, җәмәгать. Сокровище эзлиләр. Берсен-берсе үтереп бетерәләр хәтта. Миңа була алтын дип, бу алтын миңа була дип әйтеп. Ахыр чиктә берсенә дә булмый, ул шунда иелеп кала. Кулын сузып алам дип, менә хәзер котылдым дигән вакытта, бетте, үзенә дә калмый. Шуңа күрә, әгәр дә кешеләр белән талаша башласаң, ди, дөнья малы өчен, ди, кешеләр сине яратмаслар. Әгәр дә син аларга тимәсәң, ул вакытта алар сине яратырлар, ди. Җәмәгать, бу дөньяны Имам Әш-Шәфигый үлгән хайван белән чагыштыра. Ә аның янында аны эзгәләргә, ашарга җыенган этләрне шушы дөньяга ябышкан кешеләр белән чагыштыра. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Валал ахирату хайрул лака минал ула". Ахирәт сезнең өчен хәерлерәк. Ахирәт сезнең өчен хәерлерәк дип. Шуңа күрә дөньяны җәмәгать ахирәт өчен файдалану вәҗиб ахирәтебез өчен. Дөнья карарлана торган, кала торган, төпләнә торган урын түгел. Безгә хәтле дә яшәгәннәр бездән соң калды. Вә мустахлифукум фиһа фаянзура кәйфә тәгъмәлун һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Иттакуд дөнья. Иттаку дигәнне барыбыз да беләбез, җәмәгать. Без аны иттакун нар, уттан сакланыгыз, иттакуллаһ, Аллаһтан сакланыгыз, Аллаһтан куркыгыз дип әйтәбез, ишетәбез. Монда әйтә, иттакуд дөнья, ди пәйгамбәребез әйтә. Дөньядан сакланыгыз, ди. Күрәсез, җәмәгать, минем сүз түгел. Иттакуд дөнья, вәттакун ниса һәм хатын-кызларның фитнәсеннән сакланыгыз, ди. Дөньядан сакланыгыз һәм хатын-кызларның фетнәсеннән сакланыгыз, чөнки сезгә хәтле яшәгән Бәни Исраил, бу Якуб пәйгамбәрнең балалары, яһүдләр, 12 баласыннан, 12 баласыннан киткән 12 кабилә яһүдләрнеке. Аларның, ди, иң беренче фетнәсе, ди, аларның ялгышулары, адашулары, саташып китүләре, һәлак булулары, ди, хатын-кызлар аркасында булды, ди. Зина. Фәхеш. Фетнә. Котчыккыч. Котчыккыч ирләр өчен шуларның беренчесе дөнья, икенчесе хатын-кыз. Баллы, татлы, яшел, үзенә җәлеп итә торган, ләкин кешене бер эләксә ычкындырмый торган, әнә чебеннәр өчен ябыштыра торган тәмле исләр чыгарып тора торган ленталар чыгаралар бит. Ул аның җәмәгать исенә килә, тәмле исенә кызыгып. Әзрәк берәр аягы ябышты икән, бетте. Нәкъ шуның шикелле җәмәгать сакланыгыз, ди Аллаһ Субханаһу ва Тааля. Якын килмәгез. Күңелләрегезгә куймагыз. Ләкин дөньядан файдаланыгыз ахирәтегез өчен. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ Субханаһу ва Тааляның шушы вәгазьләреннән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең 1400 ел элек әйтеп калдырган алтын суы белән язарлык шушы хәдисләреннән, васыятьләреннән файдаланып, иманнарыбызны куәтләп, дөньябызны ахирәтебез өчен кулланып, үз өлешебезне алып, Аллаһ Тәгаләгә шөкер итеп, ахирәтебез өчен әзерләнеп яшәргә Раббым Аллаһ, Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп кылса иде. Вальхамдулиллаһи Раббил аләмин. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر المؤمنين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Хафиз ибн Хаҗар әл-Аскалани дигән олы бер галим була. Ат өстендә утырып, базардан барган вакытында өстенә яхшы киемнәр кигән. Аты яхшы. Фәкыйрь кешеләрдән түгел. Базардан барган вакытта май сатучы яһүд, өсте пычранып беткән, фәкыйрь бер яһүд аны атының тезгененнән тотып туктата да, Эй, шәйхул-ислам, ди, исламның, ди, шәйхе, ди. Әйт әле миңа, ди, сезнең, ди, пәйгамбәрегез Әйткәнне ишеттем, ди. Әд-дунья сиҗнул муъмин. Дөнья мөселманның төрмәсе, ә кәфернең җәннәте дигәнне ишеттем, ди. Сезнең уйлавыгызча, мин кәфер. Ди яһүд әйтә. Ә сез мөселман. Кайда сезнең төрмәгез, ди? Бердә төрмәдә яшисез дип уйламыйм, ди, шундый бай тормышта, матур тормышта яшисез. Ә кара мине, ди. Нинди мин сәламә тормышта яшим, нинди фәкыйрь. Кара минем өстемә, кара минем тормышыма. Кайсыбыз төрмәдә, ди? Сезме, ди, безме, ди? Хафиз ибн Хаҗар әл-Аскалани рахимаһуллаһ нәрсә дип әйтә? Әй бәндә, ди. Син бит, ди, шушы хадисне дөрес аңламыйсың. Без бу дөньяда нинди генә матур, яхшы тормышта, бай тормышта яшәсәк тә, безгә әгәр дә Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә җәннәтен насыйп итеп, җәннәткә кертсә, безнең бу тормышыбыз, дөньядагы тормышыбыз төрмә шикелле, дип әйткән, ди пәйгамбәребез. Җәннәт белән чагыштырганда. Ә сезнең, ди, бу тормышыгыз, дөньядагы тормышыгыз, ди, фәкыйрь, шуның хәтле начар тормышта яшәсәгез дә дөньяда, иң начар кешенең тормышы белән яшәсәгез дә, әгәр дә сезнең кәферлегегез өчен, Аллаһка буйсынмавыгыз өчен Аллаһ Тәгалә сезне җәһәннәмгә кертсә, сезнең бу дөньядагы иң фәкыйрь, иң начар, иң түбән тормышыгыз сезгә җәннәт булып тоелачак. Шуңа күрә, җәмәгать, мөселман кеше ул начар яшәргә тиеш дигән сүз түгел. Ул бер шалашта, ул бер землянкада, ниндидер бер терәтеп куелган балчык белән сыланган бер өйдә торсын димәгән, җәмәгать. Калебеңә кертмә, ахирәтеңне уйла, бер вакытта да онытма бу дөнья синеке түгеллеген. Менә бу зөһд дип атала, җәмәгать. Шуннан соң, шушы җавапны ишеткәннән соң, шул теге яһүд, Әшһәдү ән лә иләһә илляллаһ вә әшһәдү әннә Мухәммәдән абдуһу вә расулуһу ди. Исламны кабул итә җәмәгать. Дөнья ул бер нәрсә түгел. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә, Ләү әннә дөнья Әгәр дөнья ди, әгәр дөнья кәнәт тәгъдилу гиндаллаһи җәнәһа бәгудатин, әгәр дә дөнья ди, дөнья тормышы Аллаһ Тәгалә өчен черки канаты хәтле генә булса да, кадере булса ди, дөньяда ди, Аллаһка ышанмаган кешеләргә бер йотым су да бирмәс иде ди. Черки канаты хәтле дә юк ди кадере ди. Дөньяның кадере юк Аллаһ каршысында. Икенче хәдистә әд-дөнья мәлгуна ди. Дөнья ул мәлгун, иллә мәгәр Аллаһны зикер иткән кешеләрнең генә дөньясы мәлгун түгел. Аллаһка гыйбадәт кылган кешеләрнең генә дөньясы мәлгун түгел. Бер кеше кергән мәчеткә, минем товарымны кемнәр алырга тели дигән. Нинди товарың бар дип сорыйлар. Миндә 1000 штук, 1000 штук черки бар. Тегендә көлә башлыйлар, синең черкиең кемгә кирәк? Субханалла ди, мин сезгә 1000 штук черки бирәм ди. Ә дөньяның ди мисалын ди, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ди әйткән ди, бер черки канаты хәтле дә тормый дип әйткән ди. Ә мин сезгә 1000 штук черки бирәм ди, сез аны алырга теләмисез. Шуннан соң алар аңлыйлар мәгънәсен, дөньяның мәгънәсен. Дөнья, җәмәгать, ахирәтнең чәчүлеге. Нәрсә чәчсәң, монда шуны урабыз. Ә чәчкән кеше, җәмәгать, үзе белә, ничек чәчергә, ничек карарга, уңыш булсын өчен, ахирәттә җыеп ала торган урыныбыз. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы дөньяның нәрсә икәнлеген белеп, белгән хәлдә, онытмаган хәлдә ахирәтебез өчен, дөньябыздан да файдаланып, ахирәтебез өчен әзерләнеп, гамәл гыйбадәтләр кылып яшәүләрне Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп итсә иде. Вальхамдулиллаһи раббил аламин. Инналлаһа ва малаикатаһу юсаллуна алан наби. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.